жаңалыклар вакыты үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Татарстанның көньяк көнчыгышында нефтчеләр бәйрәме гөрләп узды. Әлмәттә сәләтле балаларга кагыйдәләрсез көрәш залы ачылды. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Мы вместе, без бергә, әнә шундый девиз астында Татнефть төркеме предприятиеләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Бәйрәм программалары Татнефть компаниясе коллективлары хезмәт куючы республиканың барлык нефть районнарында да оештырды. Тапшыруыбызны әлмәтләрне берләштергән бәйрәм репортажы башлап җибәрә. Әлмәттә узган чараларда Татарстан Республикасы Президенты Татнефть Ашык акционерлар җәмгыяте директорлар советы рәисе Рөстәм Миннеханов, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев, Татнефть Ашык акционерлар җәмгыяте генераль директоры Наил Маганов, Татарстан Республикасы Президентының нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Шәфәгать Тәхәвәтдинов, Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нугуманов, Татарстан Республикасы министрлыклары һәм ведомстволары җитәкчеләре катнашты. Мөхтәрәм кунаклар, авыл җирлекләре һәм кече шәһәрләр гомуми белем бирү учреждениеләре укучылары арасында Агро-НТИ 2021 бөтен Россия конкурсы узган инженерлык лицейында булды. Конкурста 62 мең укучы катнашты. Шул исәптән 8 меңнән артык катнашучы Татарстаннан. Әлеге бәйге ярдәмендә авыл мәктәбенең теләсә кайсы укучысы алдынгы технологияләрне, роботларны, коптерларны, космик технологияләрне, цифрлы метеостанцияләрне, биотехнологияләрне өйрәнә ала. Аннары кунаклар күп профильле балалар стационары каршында перинаталь үзәге булган Әлмәт балалар шәһәр хастаханәсенең хирургия бүлеге ачылышында булдылар. Яңа бүлек Әлмәт һәм Азнакай муниципаль районнарының перспективада һәм якын тирәдәге башка районнарның балаларына хирургия ярдәме күрсәтергә мөмкинлек бирәчәк. Татнефть компаниясе яңа корпусны әзерләүдә финанслады. Бу киләчәктә төзелеш һәм җиһазлау өчен бюджет финанслау җәлеп итәргә мөмкинлек бирде. Слова благодарности как компании Татнефть. Татнефть компаниясына һәм сәламәтлек саклау министрлыгына зур рәхмәт. Комплекс инде җиһазландырылган, эшегездә уңышлар. Беренче гомуми белем бирү мәктәбендә яңа биолабораторияда үз ишекләрен ачты. Бу 2019 елда старт алган компаниянең уникаль экологик һәм мәгариф проектының 8нче биоклассы. Биокласслар биология дәресләрен яңа форматта үткәрергә мөмкинлек бирә. Укучылар тикшеренү һәм практик эшчәнлек белән шөгыльләнәчәк. Кунаклар Наил Маганов белән триплоидлы усак утырттылар. Соңрак укучылар аларны бакчага күчерәчәк. Быел нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган бәйрәм чаралары «Мы вместе, без бергә» девизы астында 1 елы 9 шәһәрдә узды. Әлмәттәге бәйрәмгә дә халык күп итеп җыелды. Артик Асти төркеме чыгышыннан соң берничә буынның кумиры булган Би-2 сәхнәгә чыкты. Бәйрәм традицион салют белән төгәлләнде. Халык хуҗалыгының барлык тармакларының үзлексез эшләве һәм гражданнарның тормыш уңайлылыгы нефть, газ һәм ягулык сәнәгате эшчәнлегенә бәйле. Моны Алабугада яшьләр стадионында узган һөнәри бәйрәмдә билгеләп үттеләр. Алабугада нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне яшьләр стадионында башланып китте. Чараны Алабуга муниципаль районының солистлары, иҗат коллективлары тантаналы ачып җибәрде һәм барлык катнашучыларга да сәхнәдән уңай эмоциялар бүләк итте. Район халкын һәм кунакларын иң беренче булып видеоэлемтә аша Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миннеханов һәм Татнефть Ашык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Маганов котлады. Шулай ук котлау сүзләре белән Прикамнефть нефть-газ чыгару идарәсе башлыгы Игорь Михайлов һәм Алабуга муниципаль районы башлыгы Рөстәм Нуриев чыгыш ясадылар. Огромную роль в развитии республики играет наша татарстанская нефть. Бүлекләү тантанасында хезмәткәрләрдән тыш Прикамнефть идарәсе башында торган аның белән бергә данлы һәм авыр чорлар кичергән нефть тармагы ветераннары да аерым котлау алдылар. Алексей Гитун нефть өлкәсендә инде 21 ел эшли. Башта нефть һәм газ чыгару операторы вазифасыннан башлый. Үз хезмәтен ярата һәм хөрмәт итә. Больше всего нравится в моей работе это Эшемдә барыннан да бигрәк ул кешеләр белән эшләү ошый. Яшь осталар, операторлар белән. Шулай ук килеп туган проблемаларны тиз хәл итү ошый. Оператив эшне яратам. Яшьләргә күп кенә хезмәт куярга, өлкән буыннан өйрәнүләрен теләр идем. Тормыш үзгәртмәләрен кертсә дә, гадәтләребезне үзгәртсә дә, бер нәрсә үзгәрешсез кала. Мы вместе, без бергә. Бүгенге бәйрәм өчен иң яхшы девиз. Шәһәр халкы һәм кунаклар фикеренчә, бу чара бер-берсен бәйрәм белән котлау һәм вакытны күңелле үткәрү өчен менә дигән мөмкинлек булды. Бүгенге бәйрәм безгә бик ошый. Кызым, гоногабыз белән килдек. Бик ошый. Безгә бәйрәм бик ошый. Без инде ел сайын бу бәйрәмдә катнашабыз. Бу белән шуңа һава торышы начар булган карамастан да бик җыелган. Бәйрәм бик күңелле бара.
Бәйрәм кәйфен хит вокаль-инструменталь ансамбль төркеме, эстрада җырчысы Эльмира Калимуллина һәм Россия эстрадасы йолдызы Кармен музыкаль төркеме бүләк итте. Осунуриева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бәйрәм чараларынан Ознакайлар да читтә калмады. Биредә нефтчеләрнең һөнәри бәйрәме Ознакай районы оешуга 90 ел тулу белән туры килде. Бәйрәмдә Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, Татнефть җәмгыятенең генераль директоры урынбасары Виталий Гатауллин да катнашты. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Бәйрәм тамашалары Ишкәев исемендәге ял паркында спорт ярышлары балалар өчен уеннар белән башланып китте. Биредә шулай ук ретро туй күргәзмәсе дә эшләде. Балалар коллективлары һәм районыбыз артистлары катнашында концерт программасы бәйрәмгә тагын да ямь өстәде. Азнакайлылар төрле мастер-классларда бик теләп катнаштылар. Игелек паркында Йорт-Чаллы шәһәреннән профессор Николядан тамаша программа, аниматорлар чыгышы тәкъдим ителде. Шифа мәйданында оештырылган байкерлар мотопарады халыкны үзенә җәлеп итте. Бүген Азнакайда зур бәйрәм. Һава торышларының бераз бүселеп торуына карамастан да халыкның кәефе күтәренке. Менә бүгенге бәйрәмнең пролог өлешендә генә дә 500 кеше катнаша. Азнакайыбыз, туган төбәгебез, республикабыз бар өлкәләрдә чәчәк ата. Бүгенге көндә ирешкән казанышлар намуслы хезмәт куйган райондашларыбызның кара алтын ятмаларын үзләштерүче нефтчеләр, төзүчеләрнең тырышлыгы нәтиҗәсе. Бәйрәм белән хөрмәтле азнакайлылар, с праздником! Ура! Район үсешендә үзләреннән зур өлеш керткән хезмәт алдынгылары төрле дәрәҗәдәге дипломнар белән бүләкләнде. Татнефть компаниясының генераль директоры Наил Мәгановка зур хөрмәт белән Азнакайның мактаулы гражданины дигән исем бирелде. Мы вместе, без БГ. Таким девизом сегодня проходят праздники в нефтяных городах Юго-Востока Татарстана. Шундый ук дәрәҗәле исемгә бөек ватан сугышы ветераны Гайнулла Аюпов та лаек булды. Гайнулла күптән түгел үзенең 100 яшьлек юбилеен каршы алган. Бүгенге көндә Азнакайда гомер кичерә. Хәзер менә хозурланабыз, урамнарда йөреп, урамнарның, ишек алларының, йортларның, халыкның матур яшәвенә. Барыгызны да бәйрәм белән тәбрик итәм. Сәламәт булыгыз. Район оешуга 90 ел тулу уңаеннан әзерләнгән медальләр белән бүләкләнүчеләрнең берсе Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Якташларын бәйрәм белән котлап, иң дәртле җырларын бүләк итте ул. Башкортстан Республикасының халык артисты Әнвәр Нургалиев, татар эстрадасының якты йолдызлары Зинера һәм Ризат Рамазановлар, Куба башкаручысы Ралдан Моралес катнашында зур концерт программасын Азнакайлылар бик яратып кабул итте. Кичке тамаша бәйрәм салюты белән төгәлләнде. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Танылган спортчы катнаш көрәш йолдызы Хәбиб Нурмагомедов нефтче көнендә Әлмәттә индустриаль урамындагы Ирби спорт клубының яңа залын ачуда катнашты. Тантаналы ачышта Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов һәм Татнефть ачык акционерлар җәмгыяте генераль директоры урынбасары Азат Яхфәров булды. Хәбиб Нурмагомедов Ирби клубында шөгыльләнүчеләр һәм журналистлар белән аралашты. Спортчы көрәш өчен яңа залны югары бәяләде. Аның сүзләренә караганда, монда яңа чемпионнар тәрбияләү өчен кирәкле һәр нәрсә дә бар. Кич белән ул Әлмәттә Татнефть компаниясе ярдәмендә оештырылган Eagle FC турнирында кунак булды. Әлмәттә Мирас спорт комплексында мөмкинлекләре шикләнгән балалар арасында йөзү буенча сайлап алу ярышлары узды. Җиңүчеләр 11 сентябрьдә Казанда узачак, Татарстан Республикасы беренчелегендә катнашачак. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Ярышта Әлмәттән һәм Рус Акташыннан 44 спортчы катнашты. Мирас спорт комплексы мондый чараларны беренче тапкыр уздырмый һәм балалар өчен әһәмиятен аңлап туктарга җыенмый. Они показывают, что они сильные. Алар көчле, спортта төрле үрләргә ирешә ала икәнне күрсәтәләр. Беренче чиратта үзләренә куйган турнир бурычларын, максатларын үти алганны дәлилли. Бу алар өчен бик яхшы. Ярышның баш хөкемдары спорт буенча инструктор Василий Архипов. Аның фикеренчә, чикләүләр спорттан баш тартуга сәбәп түгел, киресенчә тормышның бер мәгънәсе хәрәкәтләнү һәм энергия алу булып тора. Ежегодно стараемся увеличивать это. Ел сайын мондый масса күләм спорт чараларын үткәрүне арттырырга тырышабыз. Шундый йөзү буенча ярышлар, боча, өстәл теннисы, күңелле стартлар һәм башкалар үткәреп торабыз. Белгечләр раслаганча, мондый ярышлар махсус балалар үсешенә зур этәргеч бирә. Хәер, нәкъ менә бүген алар гадәти балалардан аермаларын сизми дә.
Ратмир Абдуллин мындай ярышларда инде берничә ел катнаша. Әлмәттә беренче урынны алганы бар. Ә узган ел Казанда икенче урынга лаек булган. Инде 5 елдан артык бу шөгыль аңа ләззәт алып килә. Очень нравится плавать на плавне. Йөзү бик ошый. Тагын чаңгы шуарга яратам. Йөзү белән шөгыльләнгәндә бөтен тән эшли. Куллар, аяклар шунсы ошый. Диләрә Холод бүген ярышларда катнаша торган Богданның әнисе. Улының уңышларына бик шатлана. Здесь у нас уже 4 золотые медали. Биредә безнең ярышлар буенча 4 алтын медалебез бар инде. Бер бронза бочча буенча. Бүген дә җиңеп, республика ярышына барырга өметләнәбез. Җиңүчеләр дистанцияны узуга тотылган вакытның иң аз результаты буенча һәр яшь төркемендә һәм категориядә малайлар һәм кызлар арасында аерым билгеләнде. Ярышларда җиңүчеләр 11 сентябрьдә Казанда узачак Татарстан Республикасы беренчелегендә катнашачак. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Җомга 3 сентябрь яңа хоккей сезонының беренче көнендә Ханты-Мансийскида узган ачылыш матчыннан соң Әлмәттә бузга Нефтяник һәм Буран чыкты. Әлмәт хоккейчылары сезонны ничек башлаганны без дә күреп кайттык. Баштарак ике командада да дулкынлану сизелде. Аннары уен җайга салынды. Беренче голны Әлмәт җанатарларының күптәнге танышы элеккеге Нефтяник Андрей Демидов кертте. Безнең команда бик тиз җавап кайтарды. Александр Сорокин исәпне тигезләде. 1-1. Гаилә белән беренче тапкыр хоккей карарга килдек. Нефтяник җиңүен телибез. Очень хорошо. Уен бик ошый. Беренче матч бит танышу, әйтүе кыен, вакыт күрсәтер. 5-й год здесь болеем за Нефтяника. Без инде 5 ел Нефтяник өчен җан атабыз. Әйбәт уйныйлар. Икенче периодта күренер. Икенче периодта ике дружинада тизлекне арттырды. Тик тәнәфескә кадәр исәп үзгәрмәде. Артур Балтановның 50 минуттагы тырышлыгы хәлиткеч булды. Уен 2-1 Нефтяник җиңүе белән тәмамланды. Матбугат конференциясында баш тренерлар үз командаларының уеннары турында фикерләрен җиткерде. Долго готовились, долго ждали, наконец-то. Узак әзерләндек, көттек, ниһаять сезон башланды. Көндәшне җиңү белән үз команда буенча уен белән без канәгать, нәтиҗә белән юк. Хочу поздравить всех с победой. Бөтенебезне дә җиңү белән авыр уен, авыр җиңү. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.